Әлегә без ял итәбез, язгы каникуллар, әмма инде 4-нче чирек килеп җитә. Бер-ике көннән Тулкынай Абдулбариева кабат инглиз телен укыта башлаячак. Ул башлангычтагы 8 сыйныф балаларына белем бирә. Бу яшьтә укучыларны инглиз телендә иркен сөйләшергә өйрәтү мөһим ди. Дәрес буе җыр, ниндидер уеннар аша балаларга инглиз телен укытабыз. Түбән Камадан Галия Галимова чит тел укытучылары форумына тәҗрибә тупларга килгән. Ул Кызыл Алан бистәсендә инглиз телен укыта. Мәктәбендә 220 бала бар. Былтыр шуларның 12се чыгарылыш имтиханнарында инглиз телен сайлый. Берсе хәтта 96 бал җыйган. Түбән Камада инглиз телен бик яратып өйрәнәләр. Ул бездә бик популяр. Без монда килергә бик ымтындык, чөнки коллегалар белән очрашабыз һәм дә без монда тәҗрибә алышабыз. Татарстанда бүген инглиз телен чит тел буларак 350 меңнән артык укучы өйрәнә. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре дә яхшыра. Егерне безнең 2000 меңнән артык кеше сайлый, ул безнең 13%-ка якын барлыгы бөтен чыгарылыш класс укучыларының саныннан. Ул сан елдан ел арта. Менә бу юнәлештә без балаларны бердәм дәүләт имтиханына хәзерләүдә яхшыртырга тиешбез һәм аларның уңышларына сөенеп алга таба көн итәргә тиешбез. Укытучыларның укучыларга билгене гадел куймавы, шәкертләрнең БДИ биргәндә кагыйдәләрне бозуы, имтихан алдыннан әти-әниләрнең балага басым ясавы. Бүген форумда нәкъ шул хакта сөйләштеләр. Если выходы во время ЕГЭ Бердәм дәүләт имтиханы барган сыйныфтан укучы 13 тапкыр чыгып имтиханда 1 сәгать буе булмаган килеш күп бал җыйсын әле. Бу җитди сигнал. Имтихан вакытында бала үзен начар хис итә икән, ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк. Укытучының да, мәктәпнең дә рейтингы нәкъ менә имтихан нәтиҗәсеннән тора. Булар барысы да мәгариф эшенең сыйфатына йогынты ясый. Гадел булмаган билгеләр кую артты. Кемдер бу эшкә мәктәптәге укыту сыйфатын билгеләүче саннарны бузмыйм дип бара, кемдер гомумән район өчен тырышкан була. Әмма бу эшнең нәтиҗәсе бүген бер Татарстан укыту сыйфаты буенча Россия төбәкләре арасында 22нче урында. Бүген форумда билгеләп үтүләренчә, әгәр дә мәктәп 3 ел рәттән БДИда начар нәтиҗәләр күрсәтә икән, директорны эшеннән алырга мөмкиннәр. 3 ел рәттән бер үк мәктәп билгеләрне гадел куймавы белән дан тота икән, мәктәп директоры белән дә саубуллашырга туры киләчәк. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.